Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында танылган язучы, тарихчы, публицист Вахит Имамовның 70 яшьлегенә багышланган иҗат кичәсе булып узды. Тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Күренекле язучы, тарихчы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит Имамовның 70 яшьлегенә багышланган юбилей кичәсенә татарның милли элитасы җыелган иде. Бу көндә инде бердән-бер дисәк тә була торгандыр. Вахит Имамов бу безнең тарихи өлкәсендә нык җиң сызганып иҗат итә торган безнең шәхесебез. Менә ел сайын дигәндәй бер роман чыгарып тора, бастырып тора. Рәхмәт аңа, исән сау булсын. Безгә менә шундый үткәнебезне барлап, безгә алга таба барганда үткәнебезгә дә колак салыйк. Менә безнең данлы шанлы чорларыбыз булган. Алга таба да шундый чорларыбыз булсын дигән теләктә язган әсәрләрен укырга насыйп булсын. Вахит Шәйхенур улы Имамов Татарстанның Актаныш районы Иске Байсар авылында хезмәткәр гаиләсендә туа. Туган авылында урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казанга килеп, Матурлар төзү берләшмәсендә эшли. Казан дәүләт университетының журналистика бүлегендә белем ала. Газеталарда төрле вазифаларда хезмәт юлын уза. Миңа аны иҗаты бигрәк таныш, чөнки минем диплом эшемнең темасы Вахит Имамовның романнары иде. Диплом университетта. Исем киткән иде шул кадәр менә бигрәк тә шушы 18нче гасырдагы, 17нче гасырдагы азатлык өчен көрәш күтәрелешләр, безнең Батырша, Акай Килмәк, Сәйит Батыр кебек шәхесләребезне күтәреп чыгу. Инде үзе белән танышкач, инде бергә коллегалар баш мөхәррир булып эшләгәч, бик күп сәфәрләргә бергә йөргәннән соң мин инде аны чын мәгънәсендә эрудицияле һәм тарихны да каяндыр укып кына түгел, нәкъ менә Оренбургның архивларында, Уфа архивларында актарынып, эзләп тарих туданнарына батып эшләгән язучы икәнен аңладым. Вахит Имамов менә шушы 70 яшьлек юбилейын бик матур каршылый. Инде гомумән менә шәхес буларак та, тарихчы буларак та, язучы буларак та һәм әле минем уйлавымча ул әле безгә яңадан яңа әсәрләр языр, яңадан яңа каһарманнарыбызны үзебезгә, милләтенә кайтарыр. Язучы иҗатында тарихи темалар белән бер рәттән заман проблемаларын яктырткан әсәрләре дә бар. Вахит Имамовның 30лап китабы нәшер ителгән. Үткән хәлләр бик уңышмый, чөнки инде эшләнде, хаталар да китте, мин инде әйттем бит, ул бер кеше дә хатадан азат түгел, мин дә хаталандым, булган чакларым булды. Бәлки тегеләй дә алай ук кирәкмәс иде дип, теге милләт дип янып йөрү кирәкмәс иде дип уйлаган чаклар да булды, ләкин ул алай итеп булмый. Әгәр дә инде син шундый булып тугансың икән, үзгәреп булмый бит. Менә бүген кояш җылмайды, иртәгә кояшны бит чүпрәк белән каплап куеп булмый. Алай яшәп булмый. Мин хәзер инде бүгенге көндә бурчый, мин тагын күпме эш эшләп өлгерермен икән. Минем уйлап куйган романнарым бар. Безнең караңгы яклар бик күп, яза сәбирләр күп. Бәйрәм түреннән юбилар хөрмәтенә бик күп тәбрикләү сүзләре яңгырады һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Кичәдә Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры артистлары юбиларның тормыш һәм иҗат юлын чагылдырган тамаша күрсәтте. Фәннур Хәсәнов, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.